Сәлам дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Һәм бу атнаның төп яңалыгы мин 77615 тапкыр күз йомып алдым. Бер көн буе ни эшләдең? Татньюсның YouTube'дагы барлык видеоларын карап бетердем, шәп икән. Башлык. Казанда бер егет закладчик булып 400 мең сум акча эшләмәкче булган. Әмма аны полиция тоткарлый. 26 яшьлек егет интернетта эш эзли һәм аена 400 мең сум түләргә вәгъдә ителгән вакансия таба. 400 меңгә клад эзләүче булып та эшләп була дип ризалаша ул һәм 27 грамм синтетик наркотик белән кулга алына. Бу инде зур партиядән санала. 400 меңне ул хәзер алмаячак билгеле, ә менә спецовкалар тегергә һәм урман кисергә һичшиксез өйрәнәчәк. Бик воли не видать. Нәрсә? Казан мол ачылышында оештыручылар шундый искитмәле салют ясадылар. Әлеге салютка халык кына түгел, хәтта МЧС та игътибар итте. Һәм шул сәбәпле Казан мол администрациясын штрафка тартты. Хәзер менә мин яңа ел салют өчен борчылам инде. Булыр микән, юк микән? Борчылма, мин сиңа үзем ясармын. Сатапан ганч. Үзем нәрсә булды? Салютым көчле булды. Дәрәс, икенче тапкыр петардалардан аттырырмын. Татарстан мәктәпләрендә данлыклы татарлар турында сөйләячәкләр. Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров шулай боерган. Мәктәп укучыларына бу чыннан да кызыклы булсын өчен танылган шәхесләрне Майнкрафтта булдырырга кирәктер бәлки. Юкса өйрәтүләр нәтиҗәсез калыр кебек. Владимир Путин Россия Федерациясы хөкүмәтенә Татарстан Республикасы министрлар кабинеты белән берлектә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам кабул итүенең 1100 еллыгын бәйрәм итү турында тәкъдимнәр әзерләргә кушты. Бу турында ни өчен әйтәбез дисезме? Хәзер бәйрәмне оештыру белән Россиянең мөселманнар идарәсе түгел, без җавап бирәчәкбез. Хәзер бергәләп без булдырабыз. Петербургта беренче серияле электромобильне тәкъдим иттеләр. Аны КамАЗда җыячаклар. Бәясе якынча 1 миллион 300 мең сум, зарядкасы 250 километрга җитәчәк, сәгатенә 150 километрга кадәр тизлек җыя алачак. Бу чыннан да тәкә яңалык, чөнки машина мотор да, арзан да килеп чыга. Лайк. Үткәрелгән тикшеренүләр Татарстан халкының 45,2%-ында коронавируска антитәнчекләр булуын күрсәткән. Барлыгы 5000гә якын кешене тикшергәннәр һәм аларның яртысында антитәнчекләр табылган. Статистикага игътибар итсәк, калган кешеләр арасында да бар андыйлар, менә синдә дә бар, синдә дә бар, синдә юк, синдә бар, синдә юк, бар, юк, бар, юк, бар, әйберләр сөйләп утырмагыз. Патяшыны сүзләренә караганда, регионнар арасындагы шикләрне ябу мәгънәсез, чөнки коронавирус инде Россия буенча таралган һәм бу чараның нәтиҗәсе булмаячак. Ниһаять, Роспотребнадзор да дөрес фикер йөртә башлады. Шатланып. Татарстанда авыл җирлеге башлыгы 38 яшьлек ханымны төлке белән бутап атып үтерә. Ханым үзенең ишек алдында төлке йөрү турында зарлана. Бер кичтә авыл җирлеге башлыгы аның исерек булуы турында да шик бар. Ишек алдына мылтык тотып керә һәм еракта ике күз күреп алып, аларга төбәп атып җибәрә. Бу маңгаена фонарь кигән йорт хуҗабикәсе була. Ханым яралардан дәваханәдә вафат була. Татарстан метрополиясе башлыгы булып митрополит Екатеринбургский Кирилл билгеләнгән. Аллага шөкер. Финика дигән пирамида оештыручыларына карата җинаять эше кузгатыла. Безнең уйлавыбызча, мошенниклар төрмәдә утырырга тиеш. Шул исәптән Кирилл Доронин һәм Зигмунд Зигмундовичны. Ә менә Эдвард Сабировка, тимәгез, аның әлегә Иннополисны төзеп бетерәсе бар. Яңа ел каникуллары алдыннан Татарстанның Роспотребнадзоры бинада эшләячәк кыш бабайларга маскалар киюне таләп итте. Балаларга исә алар 7 яшьтән өлкәнрәк булмаган очракта маскалар кию мәҗбүри түгел. Димәк, ковид 7 яшькәчә балаларга һәм сәгать төнге 12 тулганчы артык куркыныч түгел. Әстраханда вандаллар татар шагыйре Габдулла Тукай һәйкәлен мыскыллаган. Сынга краска түгел, анда нацист символлары ясаганнар. Исегезгә төшерәбез, нацист символлары өчен утыртырга да мөмкиннәр.
Әмма мондый эшне кылганнар өчен иң куркынычы төрмә түгел. Андыйларда баш миенде үсмәячәк. Алар җәмгыять шүбе, җәмгыять шеше булып кына калачак. Вакытында гафу үтенегез. Гафу итегез. Син нормальный, дан. Сау булыгыз.